Hayırlı günler. Ana bugün Ayı Kudurgen avlunda жүрüyoruz әлі. Апас районында. Көрсетіп кетесі келе. Әлбәттә иске дөнья китергә тиеш, яңалары килергә тиеш дигәндәй былтыр бер ел элек монда килгән идек. Тузып беткән хуҗалык ие. Тузып беткән хуҗалыкта капкалары гына калган ие. Бүген менә хайваннар киткәннәр. Матур атлар бар монда. Вот. Эш буенча бүген Ayı Kudurgen авылында жүрибез әле. Монда зиратлары, гыйбадәтхана дигән. Керү юлы. Астагы урам була инде бу монда. Төшүп жүрүләр күп очракта тоела. Чөнки дисәң, күбесе менә алмыйча да ятырга мөмкин. Без җиңел машина белән курыкмыйча төштек әле. Шуңа карамастан хәзер чыгып карыйбыз. Чыгабыз инде, шаяртып кына әйтәм. Иртән генә барабыз әле шулай. Авылны күзәтеп. Атның тайы да пешәнгә ябышкан. Бик тә шаккатмалы әле монда, бик текә ярдан. Алай искитмичә менеп җиттек. Менә шушындый йортлар Ayı Kudurgen авылында. Алга таба менә шушындый мәчет бар. Рәхим итегез дигән бусы мәдәният йортыдыр инде. Әйе, клуб, ягъни мәсәлән. Яз көне бүген барысы да эреп, агып, җәй килергә җыена. Чыгып китер җиргә килеп җитәбез. Текә ярлар белән истәлеккә калган авыл юллары белән бернигә дә карамастан без китәбез шәһәрләргә. Авыл кешесенә кала тырышып яшәргә.